Бүгінгі бірінші сәлемімізні біз Новоспасск бистәсенә юллыйбыз. Бүгін өзінің матур туған көнен Орта Терешко авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Фәния Шәүкәтовна Ибрагимова каршылый. Аны гомер бәйрәме белән котлап, иң җылы теләкләрен Новоспасск бистәсеннән энесе Кузяев Фәнис Шәүкәтович, тормыш иптәше Гөлшат Наиловна, балалары Мәрьям һәм Кәрим кайнар теләкләрен җиткерәләр. Әлеге теләкләргә шулай ук әнисе Алсу Софиулловна һәм әтисе Шәүкәт Исхакович та кушылалар. Җәй сайын минем яраткан апамның туган көнен без көтеп алабыз. Быел да Аллага шөкер, бу бәйрәм безне шитләтеп үтмәде. Кадерле, яраткан апам, кызыбыз, шын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Балачак вакытына бер мизгелгә генә кайтасы да, бар дөнья мәшәкатьләрен онытып, балачактагыча әниебезнең куенында иркәләнәсе. Бар иде ул матур чакларыбыз. Үсеп җитеп, гаиләләребезне кырып өлгердек. Аллага шөкер, тормыш бәхете тотып, балаларыбызны үстереп яшибез. Мансур Гизни белән сезнең гаиләгезгә без сөенеп карыйбыз. Төрле яктан сездән үрнәк алып яшибез. Кадерлебез, шын күңелдән сиңа бетмәс төкәнмәс исәнлек, саулык, гаиләңдә бәрәкәт һәм эшеңдә уңышлар телибез. Бар хыялларын син теләгәнчә тормышка ашсын. Бәхет кәсәң гомердә дә кимемәсен. Бер-берегезнең кадерен белеп, әти-әнигә еш кына кунакка кайтып гомер кичерсә идек. Апамның гомер бәйрәме, без кунакка җыелдык. Аңа ихластан исәнлек, бәхет теләргә булдык. Яраткан ирең сиңа гел сөеп кенә карасын. Әгәр булса кайгыларың, алар җилдә таралсын. Шаулап чәчәк аткан сыман, йөзләрең балкып торсын. Гомерләрең матур җырдай тигез генә агылсын. Ел артыннан еллар уза, ә син һаман яшь әле. Үзең теләгәнчә җаным яшә дә, яшә әле. Кадерле Фәния Шәүкәтовна, якыннарыгыз юллаган теләкләр тормышка ашсын. Алдагы җыр сезнең туган көн бүләге булып яңгырый.